Әссәламу галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Бүген безнең программада Ризаэддин Фәхретдин исемендәге халыкара конференция. Гаилә тәрбияле бала, тәрбияле ана, Ризаэддин Фәхретдин хезмәтләре һәр кешегә файдалы, һәр кемгә тормыш сабаклары алырлык. Төмәндә татар оешмалары активистлары белән очрашу. Ходай булса, иншаллаһ, уже безнең язгыга 23 июньгә мин уйлыйм, бөтен өйләрдә салынып бетер. Мәләвез авылы Җиргән авылында узган чаралар. Татарлар элек-электән үзләренең традицияләре белән һаман монда матур итеп каз өмәләре эшләп, өмәләр эшләп, үзебезнең традицияләрне саклап яшәп яталар инде шушы урамнарда. Екатеринбургта иҗат итүче яшьлек ансамбле солисты Гөлфия Муллагалиева. Шундый вакыт бар иде, татар теле онытыла башлаган иде бер заман. Шуннан татар ансамбленә килеп, кешеләр белән аралашып, сөйләшеп, шулай татар телен яңарттым. Ризаэддин Фәхретдиннең гыйбарәләре, фикерләре хәзер дә актуаль, ә хезмәтләре өстәл китабы булырлык. Бигрәк тә тәрбия өлкәсенә игътибар бирә ул. Шуңа да мәгърифәтченең хезмәтләрен мөгаллимнәр бик теләп куллана. Казанда Ризаэддин Фәхретдин исемендәге беренче халыкара фәнни гамәли конференция үтте. Чарада тел белгечләре белән беррәттән төрле илләрдән, Россия төбәкләреннән һәм Татарстан Республикасыннан татар теле укытучылары, балалар бакчалары тәрбиячеләре, студентлар һәм мәктәп укучылары катнашты. Тулырак киләсе видео язмада. Галим, бөек теолог, фәлсәфәче, тарихчы, әдип, мөхәррир, мәгърифәтче болар барысы да Ризаэддин Фәхретдин турында. Быел бөек шәхесебезнең 165 еллыгын билгеләп үтәбез. Гаилә тәрбияле бала, тәрбияле ана, Ризаэддин Фәхретдин хезмәтләре һәр кешегә файдалы, һәр кемгә тормыш сабаклары алырлык. Мәгърифәтче татар хатын-кызлары, милләт аналарына аерым игътибар бирә. Бу хакта аның күп кенә фикерләре дә бар. Әйтик, менә шундый. Хатыннары тәрбияле булган милләт тәрбияле. Хатыннары тәрбиясез милләт тәрбиясез. Хатыннары тырыш вә идарә итүчән милләт бай. Хатыннары ялкау вә исраф итүчән милләт фәкыйрь буладыр. Узган елның декабрь аенда Мәгъшур хатыннар дигән китабы чыкты. Ул 120 ел элек Фәхретдин тарафыннан бастырылган булган 1903 елда. Менә без аны 23 елда кабаттан бастырдык. Менә аның фикер киңлеге шул дәрәҗәдә киң. Уйлыйсың кайчагында менә ул белмәгән өлкә булды микән диеп инде. Дөрестән дә телгә кагылышлы да, традицияләргә кагылышлы да, менә гореф-гадәтләребезгә кагылышлы да, бәхет сүзенә кагылышлы, гаиләгә кагылышлы. Нинди теманы алсаң да, аның афоризмнары бар. Тәрбияле бала тәрбияләү өчен бу безнең иң актуаль сорау булып тора балалар бакчасында. Чөнки хәзерге интернет, компьютер заманасында тәрбияле бала тәрбияләү бик авыр эш дип саныйм мин. Ризаэддин Фәхретдиннең тәрбияле бала китабыннан төрле кагыйдәләр кулланам. Мәсәлән, уеннар уйнаганда, сюжетлы роль уеннар уйнаганда, аның чисталык турында кагыйдәләрен, ашамлыклар турында кагыйдәләрен, барлык кагыйдәләрен кулланып эшлим. Ризаэддин Фәхретдиннең менә шушы нәсихәтләрен, аның китапларын үзебезнең эшебездә, хезмәтебездә балаларны тәрбияләүдә бик еш кулланабыз. Менә аның әле генә үтеп киткән юбилеен да бик зурлап үткәрдек балалар бакчасында, әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән бик зур эшләр алып барабыз, чаралар үткәрәбез. Әлбәттә, аның нәсихәтләреннән башка, аның сүзләреннән башка, ялкын канатлы сүзләреннән башка гына балаларны тәрбияләп булмый торгандыр дип уйлыйбыз. Җәмгыять белән укытканда да менә гаилә темасын үткәндә идеальный гаилә формуласын чыгарасың бит. Менә анда ничек идеальный гаилә булып була? Ризаэддин Фәхретдиннең бар идеал әти, яхшы әти, яхшы әни, идеал бала кебек менә шундый әсәрләре бар. Менә шулардан балаларга җөпләтеп яхшы идеал гаилә формуласын чыгарабыз. Моны инде беренче тапкыр итеп шулай халыкара итеп башлатып җибәрергә дигән ният белән үзләренең эшләгән урыннарында безнең тарихыбыздагы булган шушындый шәхесләрдән шушындый этәргечләр алып, көч алып, халкыбызның гореф-гадәтләрен, культурасын киләчәк буыннарга да җиткерсеннәр иде дигән ниятләр белән шушындый конференция оештырырга уйладык. Ризаэддин Фәхретдин Türkiye'de alimler arasında, fen dünyasında bilgili şahıs. Ol bizde чыга торган İslam ensiklopediyasına kirtilgen şahıs. Öğrenile торган alimler bugünkü günde Rızaettin Fahrettin'le öğreneler. Rızaettin Fahrettin ol yıllarda bizning ataqlı şəxislərimizdən Ziya Paşa, Ahmet Cevdet Paşa, Ахмет Мидхат белән элемтә тоткан һәм әсәрләре белән кызыксынган, Төркия белән элемтәсе дә көчле булган шәхес. 1926 елны Гарәбстанга бөтен дөнья мөселманнар съездына баргач, рәистәш итеп сайлыйлар. Сопредседатель рус телендә шулай дибез без аны. Карагыз сез, нинди зур дәрәҗә. СССРда дин юк, мөселманнарны кысрыклау барган вакыт 26 ел. Һәм дөнья мөселманнарының әнә шундый зур съездында аны рәистәш итеп сайлыйлар. Һәм ул гарәп телендә чыгыш ясап, әлеге гаҗәеп зур форумны алып баручыларның берсе булган. Ризаэддин Фәхретдинне энциклопедик гыйлемле шәхес диләр. Белем бирү өлкәсендә татарларда булган җитешсезлекләрне мәдрәсәдә укыганда ук аңлап ала. Шуңа да мәгърифәт юлында халкына хезмәт итүне үзенә бурыч итеп куйган. Милләттәшләрнең проблемалары күз ача. Шул проблемаларның берсе милләттәшләрнең үз тарихларын белмәү. Гомумән, Риза Фәхретдин исән вакытта тарихи темаларга язылган 142 басмасы дөнья күрә. Шуларның 31 басмасы тарихи биографик жанрдагы китаплар. Китаплардан башка аның Вакыт газетасында, Шура журналында, Шаркый Рус, Шаркый Төркестан, Ислам журналларында да мәкаләләре басылып чыга. Пленар утырыштан соң беренче халыкара Ризаэддин Фәхретдин исемендәге фәнни гамәли конференция секцияләр эше белән дәвам итте. Биредә татар теле һәм әдәбияты, тарих укытучылары, шулай ук балалар бакчалары тәрбиячеләре, студентлар һәм мәктәп укучылары үзләренең конкурска җибәрелгән эшләрен тәкъдим итте. Катнашучылар Польша, Австралия, Камбоджа, Төркия кебек чит илләрдән, Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстаннан. Фәнни гамәли конференциягә барысы 250-гә якын эш килә. Шуларның 120-се генә икенче турга үтә. Мәсәлән, дәрес эшкәртмәләре, балалар бакчалары тәрбиячеләре дәрес, шулай ук занятие язмаларын җибәрделәр һәм сыйныфтан тыш чаралар җибәрделәр. Без инде Ризаэддин Фәхретдин иҗатына нигезләнүгә игътибар иттек һәм яңа алымнарны да кулланып эшләнгән разработкаларны сайлап алырга тырыштык. Үземнең эшемдә Ризаэддин Фәхретдиннең Әдәби тәгълим дигән китабы буенча эш барлап килдем. Онда инде безнең үзебезнең укытучыларның 7 төрле кагыйдәсе язылган. Шул кагыйдәләр буенча ачыклык керттем. Беренче кагыйдә инде укытучыларга кагыла, икенче, өченчеләре укучыларга кагыла. Аннан соң инде бөтен мәктәп коллективына кагылган кагыйдәләр дә бар. Миңа менә шушы китабы буенча эш эшләвем бик үземә дә ошады. Фән эш яздым. Белем һәм тәрбия бирүдә Ризаэддин Фәхретдин мирасын куллану дигән темага. Риза Фәхретдиннең иҗатын мин дәрестән тыш эшләрдә кулланам. Шулай ук ата-аналар җыелышында, шулай ук нәсихәтләрен укыйм, аңлатам. Балаларга шулай ук аңлатам, укучыларга. Мин алып килдем буктрейлер. Ризаэддин Фәхретдин турында буктрейлер, ул кыска гына ролик. Ланнарга күрсәтер өчен, алар кызыксыннар өчен, алып китапларын укысыннар өчен, күп белемнәр белсеннәр өчен. Жюри әгъзалары секцияләрдә һәр чыгышны игътибар белән тыңлады. Шунысы да мөһим, икенче турга үтә алмаган катнашучылар да конференциягә ирекле тыңлаучы булып килә алды. Менә бүген биредәге конференция дәрәҗәсендә тагын бер конференция планлаштырабыз. Анысы булыр инде дип уйлыйбыз без. Риза Фәхретдиннең исемендәге мемориаль музей белән берлектә Әлмәт муниципаль районында һәм шулай ук әйтергә кирәк, 90 еллардан башлап Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының үзенең премияләре бар. Ул Каюм Насыйри һәм Ризаэддин Фәхретдин премияләре. Юбилей елын истә алып, без Риза Фәхретдин премиясенә шулай ук аерым игътибар бирәчәкбез. Мәктәпләргә килгәндә, әлбәттә, һәр мәктәптә үзенең эш планында, тәрбияви планында Риза Фәхретдингә багышланган булсын ул күргәзмәләр, үзенең фәнни гыйльми конференцияләре, очрашулар, танылган шәхесләр белән, тарихчылар белән агымдагы елда ул менә шушы 165 еллыгына бәйле рәвештә алып барылачак. Милләтләрнең әсирлекләренә, бетүләренә сәбәп булуның иң көчлесе наданлыктыр дип язып калдырган Ризаэддин Фәхретдин. Ул халкыбызның гыйлемле һәм тәрбияле булуын теләгән, шул юлда хезмәт куйган. Аның хезмәтләре әле дә әһәмиятен югалтмый. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Зур янгыннан соң Йолдыз авылында йортларны торгызу буенча байтак эшләр башкарылды. Кемдер өй туйлары уздырса, икенчеләре төзү эшләре тәмамланганны көтә. Эш барышы белән безнең хезмәттәшләребез дә танышты. Тулырак алдагы сюжетта. Берничә ай элек кенә бу йортлар урынында көлгә әйләнгән җир булган. Эчкен авылы урман янгынында тулысынча диярлек юкка чыккан. Биредә тормыш беркайчан да торгызылмаячак кебек тоелды. Әмма авыл халкына Бөтендөнья татар конгрессы, җирле оешмалар, татар эшмәкәрләре ярдәмгә килде. Яңа төзелеп чыккан йортларда әкренләп яши башлаганнар. Хәзер төзелеш эшләре соңгы этапта. Аларны контрольдә тоту һәм барлык мәсьәләләрне хәл итү өчен Курган өлкәсенә Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразыев килде. Сдать, грубо говоря, в марте единовременно. Мартта тапшырырга мөмкин, бер үк вакытта яки графикка үзгәртүләр кертеп. Мәсәлән, менә бу йорт өч көн кала әзер иде, сез аны яптыгыз. Күптән түгел Җәмилә яңа йортка күченде. Моңа кадәр ул кирпечтән төзелгән өйдә яшәгән. Биредә мин хәтта башкача сулыйм, ди ул. Әкренләп көнкүрешен дә җайга сала башлаган. Бу өй бик елы, бик әйбәт. Бу өй бис под ключ эшләгән. Без кердек монда и сразу керештек торгоулы. Әхмәдулла хәзрәт фаҗиганең беренче көннәреннән үк авылына ярдәмгә килә. Ул үзе дә янгыннан зыян күргән булуга карамастан, авылдашлары һәм волонтерлар белән бергә эшкә керешә. Бүген Әхмәдулла хәзрәт тә яңа йортка керә. Аның өчен бу зур бәхет, чөнки алтын туйны билгеләп үтәргә урын бар хәзер. Нәкъ 50 ел элек бу авылда аларның Валентина белән гаилә тормышы башланган бит. Өйләр салынып беткән, почти что отделкалар гына бераз калган, күбәйде. Ходай булса, иншаллаһ, уже безнең язгыга, язгыга, менә 27 23 июньгә мин уйлыйм, бөтен өйләр дә салынып бетер. Авылны торгызу эше дәвам итә. Салкыннарга карамастан төзүчеләр өйләрне тизрәк тапшырырга тырыша. Төзелеш тәмамлануын авылдашлар түземсезлек белән көтә. Кайберәүләр туганнары белән яшәргә мәҗбүр. Безнең күбесе йөздәгән кеше киттеләр бит шәһәргә. Хәзер алар сактайлар. Сактайлар, әйтәләр, Әхмәдулла, безгә бер как бы салынгалы кирәк авылга. Төзелешне Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм Бөтендөнья татар конгрессы даими контролендә тора. Һәм бу очрашу соңгы түгел. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Эчкен авылы, Курган өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мәләвез авылы Җиргән авылында узган чаралар. Татарлар элек-электән үзләренең традицияләре белән һаман монда матур итеп каз өмәләре эшләп, өмәләр эшләп, үзебезнең традицияләрне саклап яшәп яталар инде шушы урамнарда. Екатеринбургта иҗат итүче яшьлек ансамбле солисты Гөлфия Муллагалиева. Шундый вакыт бар иде, татар теле онытыла башлаган иде бер заман. Шуннан татар ансамбленә килеп, кешеләр белән аралашып, сөйләшеп, шулай татар телен яңарттым. Башкортстан Республикасы Мәләвез районында урнашкан Җиргән авылы данлыклы шәхесләргә бик бай. Дан ордены тулы кавалеры Василий Банников, академик Анатолий Венедиктов, язучы Мирсәй Әмир, Кызыл Байрак ордены кавалеры Закир Аитов, шагыйрь Дәртмән чыгышы белән бу яктан. Урындагы хәбәрчеләребез иң зур тарихи татар авылы булган Җиргән җирлеге белән танышып, Башкортстан татарлары конгрессы тарафыннан Дәртмәнкә багышлап оештырылган чарада катнашып кайттылар. Тулырак киләсе сюжетта. 1771 елда ясаклы татарларның Юрматы волости башкортлары белән килешү нигезендә барлыкка килгән Җиргән авылының исеме җир һәм гән, кан яки канлы җир дигәнне аңлата. Пугачев фетнәсе вакытында бу урында бик каты һәм кан кыйышлы сугышлар була. Башкортстан татарлары конгрессының Мәләвез районы бүлекчәсе җитәкчесе, тарихчы Лилия Камалова безне Җиргәннең иң истәлекле урыннары белән таныштырды. Әле без үзебезнең элекке татар урамнарында басып торабыз. Ул урамнар бик күп түгел инде хәзер. Элек-электән татарлар килеп өйләр төзегәннәр монда. Татарлар элек-электән үзләренең традицияләре белән һаман монда матур итеп каз өмәләре эшләп, өмәләр эшләп, үзебезнең традицияләрне саклап яшәп яталар инде шушы урамнарда. Җиргән татар дөньясына байтак күренекле шәхесләр биргән. Алай гына да түгел, аларның яшәгән урамнары, кайберләренең йорт урыннары да билгеле. Бу урамнарда безнең Дәртмәнебез дә туган, Мирсәй Әмир дә туган шушы урамда, Гариф Султан да туган шушы урамда. 20 гасыр башының бөек татар шагыйре, җәмәгать эшлеклесе, иганәче, алтын приискалары хуҗасы Дәртмәнд Закир Рәмиев бер туган абыйсы Шакир белән татар халкы мәгарифе, мәдәнияте һәм әдәбияты үсеше өчен бик күп көч салган шәхесләр. Җиргән авылында шагыйрь истәлегенә тактаташ та куелган. 4000 нән артык кеше яшәгән авылда ике мәчет, мәктәп, физкультура-сәламәтләндерү комплексы, мәдәният йорты, төбәк тарихы музее һәм китапханә эшли. Татарлар үзләренең эшләрен күрсәтеп торалар һәрвакыт. Татар ансамбльләре бар, татар коллективлары, бию коллективлары да эшли, театр коллективлары да. 43 ел дәвамында урындагы китапханәдә эшләүче Гүзәл Ибатуллина сүзләренчә, данлыклы якташлары, татар әдәбиятында тирән эз калдыручы Дәрдмәндкә һәм Мирсәй Әмиргә багышлап алар төрле чаралар уздырып тора. Мирсәй Әмирнең китапларын күп укый башладылар. Мирсәй Әмир үзенең балачагын турасында, без бәләкәй чакларда дигән китапны Зирхан турасында язган. Шунарга кешеләр күп иттереп интерес белән укыйлар шул ниләрне. Җиргән авылының тарихын һәм җирлекне өйрәнү музеенда төрле кул осталарының менә шундый ишек чаршаулары да урын алган. Һәм гомумән әйтергә кирәк, бу музейда 400дән артык экспонат урын алган. Урындагы музейны булдыруга күп көч салучы Лилия Камалова һәм Тәлгать Мөхәммәдуллин авыл халкы ярдәме белән һәр экспонатны бөртекләп җыйганнар. Культура сараенда эшләгән эшчеләр белән бергә эшләнек инде, экспонатларны да өйдән өйгә йөреп дигәндә җыйдык. Менә даже менә бортик саклы, аның кызык тарихы, күрше авылдан Идел аша сыгып, шул кабакка хәтле алып килдек. Җиргәнгә килүебезнең бер сәбәбе авыл һәм аның истәлекле урыннары белән танышу булса, икенчесе Закир Рәмиевкә багышланган Дәрдмәнд укулары төбәкара республика конкурсының гала-концертында да катнашу иде. Гәрчә мин дә бар саналдым, ил катар сан алмадым. Бәйгегә 130-дан артык конкурсант гариза биргән. Анда Уфа, Стәрлетамак, Салават, Туймазы, Мәләвез шәһәрләре, Бакалы, Бүздәк, Федоровка, Миякә, Мәчле һәм башка районнарның шигърият сөючеләре үз көчләрен сынаган. Бүген без икенче дәрәҗәдә һәм өченче дәрәҗәдә дипломнарга ирештек. Мин укучыларыма рәхмәтлемен, ата-әниләренә рәхмәтлемен, чөнки алар шуларны ятлатып алып килгәннәр балаларын. Татар әдәбияты программасында Дәрдмәнд иҗатын өйрәнү күздә тотыла, өйрәнелә. Бу бер яктан булса, икенче яктан ул безнең төбәк язучысы, төбәктә туган Стәрлетамак белән бәйләнешләрен өйрәнү дә алып барыла бүгенге көндә. Сәхнәдән Дәрдмәнднең шигырьләре татар, рус, башкорт телләрендә яңгырады. Стәрлетамактан килгән Әлфия Нәбиуллина шигъри бәйгеләрдә еш катнаша. Телне камилләштерү өчен мондый конкурслар бик файдалы дигән фикердә ул. Ул безнең телне байыта һәм балалар менә гомумән алар катнашканда да уртак тел табып һәм шушы иҗатларны белеп алар күбрәк үзләренең күзаллауларын баеталар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле Альфред Дәүләтшин үз чыгышында барлык катнашучыларны, оештыручыларны тәбрикләде һәм Җиргән авылы һәм Мәләвез шәһәрләре мәктәпләренең татар теле кабинетларына методик әсбаплар тапшырды. Заманында даны еракларга таралган Җиргән авылы бүген дә тулы канлы тормыш белән ата-бабаларын, билгеле шәхесләрен зурлап искә алып яши. Башкортстанның Мәләвез районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, Татарлар. Свердловский өлкә халык иҗаты йортында эшләүче яшьлек татар һәм башкорт ансамбле 75 ел иҗат итә. Әлеге коллективтан байтак җырчылар үсеп чыкты. 2 ел элек ансамбльгә тагын бер яңа җырчы килеп кушылды. Гөлфия Муллагалиева үзешчән талантлы җырчы. Екатеринбург, Пермь, Ижау һәм Казан шәһәрләрендә узган татар җырын башкаручылар конкурсының беренче һәм икенче дәрәҗә дипломнары иясе. Безнең Урал хәбәрчеләребез яшьлек ансамбле солисты белән якыннанрак таныштырырлар. Гөлфия Рәшит кызы Муллагалиева сәхнәдә тәүге тапкыр чыгыш ясаган кешеләрдән түгел. 2021 елга кадәр ул Пермь краеның Чайковский шәһәрендә яшәгән. Шунда 15 ел Сәйлән татар төркемен җитәкләгән. Ә Дуслык милли мәдәни үзәгенең директор вазифаларында калада Сабан туй һәм башка татар чараларын оештырган. Екатеринбургка күченгәч, Яшьлек халык ансамбленең концертларында катнаша башлаган. Нәкъ Гөлфия ханым ярдәмендә ансамбльнең чыгышлары яңа төсмерләр алган дип әйтсәк, дөрес булыр. Концерт чыгышлары, репетициялар, костюмнар әзерләү Гөлфия Муллагалиева булардан башка үз тормышын күз алдына да китерә алмый. Заводтан эшләп кайткач, гаилә һәм балаларына тиешле игътибар биргәннән соң, калган буш вакытын яраткан шөгыленә багышлый. 20 елдан артык була инде менә мин җырлап йөрим сәхнәдә, үзешчән инде. Шуңа татарча костюмнар да кирәк була, башкорт телен костюмнары да кирәк була. Безнең анда сатып алырлыкка, әзер костюмнарны сатып алырга бик мөмкинчелек юк. Иде шуңа электән үзебез тегә идек тә күлмәкләрне, менә чүбәтәйләрне үзем чигәм шулай тертеп, үземә ошай инде шулай. Күлмәк, камзул, түбәтәй һәм калфакларны Гөлфия үз эскизларын кулланып тегә һәм чигә. Ну, ничә көн моны эшләгәнсез? Кечкенә берәр сәгать, берәр сәгать кенә утыргач, ике атналап эшләдем мин аны. Беренче эшләгәч, бу эшне эшләгәнем юк иде. Шуңа озаграк килеп чыкты. Ну, мин үземә ошый. Гөлфиянең ире Радик хатынының бар башлангычларында таяныч. Аларны туган тел һәм мәдәнияткә булган зур мәхәббәт берләштерә. Танышулары да Чайковский шәһәренең Сабан туенда булган. Шуңа да күңел ачып бергәләп рәхәтләнеп биегәннәр. Хәзер бергә биюебезне дәвам итәбез дип шаярта алар. Башкирия торып, авылда торган, үскән кешеләр без безнең ни, әзрәк кала. Онытмыйбыз. Шундый вакыт бар иде, татар теле онытыла башлаган иде бер заман. Шуннан татар ансамбленә килеп, кешеләр белән аралашып, сөйләшеп, шулай татар телен яңарттым. Шуңа тырышам татар телен онытмаска, татарча җырларга тырышабыз. Китаплар укыйм татарча, татар телевидениесен карарга тырышабыз. Машинада барганда гел безнең татарча җырлар җырлыйбыз, җырлар уйнатабыз. Балаларга да шулай белкидән татар җырларын куеп куя идек инде. Юлда озак юл, озын юлга чыксак, гел татар җырларын җырлатып алып барабыз. Алар хотя бы шулай тертеп әзрәк татар телен өйрәнсеннәр дип. Муллагалиевлар ике ул, Радим һәм Маратны үстерә. Алар икесе дә спорт белән шөгыльләнә, программалау белән кызыксына. Зур уллар Радим күптән түгел гитарда уйный башлаган. Анасының геннары чагыла башлаган мөгаен. Ә кечесе Марат әнисенә концертларда ярдәм итә, курайда уйный. Концерт булмаган ял көннәрен Гөлфия ханым гаиләсенә татар ашлары әзерләү белән уздыра. Бүген өстәл түрендә өчпочмак. Радим, Марат, Радик, килегез чәй эчәргә. Ә бит тиздән бу табын янында килен һәм кодалар белән утыру вакытлары да җитәр. Үзләре сайлап алсыннар, но безгә желательно, конечно, менә үз милләтебез. Үз милләтебез булса, ул гореф-гадәтләр дә барыбер кайберсе татарча, татар телен белмәсә дә гореф-гадәтләрне барыбер сакларга тырышалар. Барыбер безнең үзебезнеке, ничек дип әйтим инде, үзебезчә яшибез без. Татарлар белән, ике бүтән милләтләр белән аерылып тора барыбер. Шуңа үзебезнең милләт булсын дип тырышабыз инде. Ну, йөрәккә ничек туры килә инде, белмибез. Кем булса да ризабыз. Тату булсыннар, бергә торсыннар, сау сәламәт оныклар алып килсеннәр безгә дип кенә телибез инде. Үзебездән шуны өстисе килә. Бу гаилә кебек татар җырын һәм мәдәниятен яратучылар булсын. Урта Уралда Гөлфия Муллагалиева нигез салган татар җырчылар династиясе даны таралсын. Амин, иншаллаһ, шулай булыр да. Иң мөһиме теләк барда, өмет бар. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Татарлар игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара. Кабат очрашуларга кадәр сау булыгыз.